Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилә Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Жизнь продолжается, мы живем, за него живем. Зәй егете Василий Каплинга һәлак булганнан соң батырлык ордены тапшырылды. Зәйлеләр Ринат Фәрдиевны искә алдылар. Дежурство одну ночь. У меня было 8 родов. Шәһәрдәшебез Марина Вакуповага 100 яшь тулды. Энергетик мәдәният сарайында өлкән прапорщик Василий Каплинга һәлак булганнан соң батырлык ордены тапшыру чарасы узды. Дәүләт бүләген хәрбинең гаиләсенә район башлыгы тапшырды. Махсус хәрби операциядә хәрби бурычын үтәгәндә күрсәткән батырлыгы һәм фидакарлыгы өчен Василий Каплин һәлак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Бүләкне район башлыгы геройның тормыш иптәше Анна Каплинага тапшырды. Дәүләт бүләген тапшыру чарасына мәрхүмнең газиз балалары, якыннары чакырылган. Жизнь продолжается, мы живем, за него живем. Сейчас за него будем жить всей семьей. Я говорю, что он не думал, что он там погиб. Он реально был уверен, что он вернется оттуда живым. Өлкән прапорщик Василий Каплинны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Чара ахырында шулай ук 4 хәрбигә сугыш хәрәкәтләре ветераны таныклыгы тапшырылды. Кеше китә эзе кала диләр, үзенең матур һәм нәтиҗәле эшләре белән эз калдырган элекеге район башлыгы Ринат Фәрдиевны туган көнендә якыннары искә алды. Зур хөрмәткә лаек шәхесне зәйлеләр күңел түрләрендә саклый. Элекеге район башлыгы Ринат Фәрдиевка куелган истәлек билгесе янына бергә эшләгән хезмәттәшләре, якыннары җыелган. Музей хезмәткәрләре улуг шәхеснең эшчәнлеген яктырткан фотокүргәзмә әзерләгән. 15 июнь аның туган көне. Быел Ринат Шаяховичка 67 яшь тулган булыр иде. Аның истәлеге белән истә тотып, аның уйлаган уйларын, ниятләгән эшләрен гамәлгә кырып, киләчәктә дә матур итеп, зәйлеләр белән эшләргә язсын. Ринат Фәрдиевнең хезмәт эшчәнлеге бөтен тормышы Зәй районы белән бәйләнгән иде. 1999 елдан 2008 елга кадәр ул район башлыгы вазифасын башкара. Зәйне төзек, мотор итү өчен күп көч куя. Районыбыз икътисади социаль үсешенә зур өлеш кертә. Кеше китә, эзе кала ди халык. Ринат Фәрдиев зәйлеләрне яратты. Кеше кыйммәтен аңлый белде. Ринат Шаяхович турында хатирәләр яңартылды бүген. Аның истәлегенә куелган һәйкәлгә чәчәкләр салынды. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Зәйдә 3-нче өлкән кеше 100 яшен тутырды. 15 июньдә Марина Вакупованы туган көне белән кутладылар. 40 елга якын гомерен ул сәламәтлек саклау тармагына багышлый. 100 яшәрнең гомер бәйрәменнән безнең репортаж. Медицина хезмәте ветераны Марина Вакупова туган көнендә җылы котлаулар, чәчәк бәйләмнәре кабул итә. 15 июньдә аңа 100 яшь тулды. Район башлыгы Владимир Путинның Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановның котлауларын җиткерде, бүләкләр тапшырды. Марина Вакупова 40 елга якын Зәй үзәк дәваханәсендә хезмәт куя. Зур хөрмәткә һәм ихтирамга лаек акушерның исеме күпләргә таныш. Яшенә карамастан эшләгән чордагы мизгелләре әле дә хәтерендә аның. Запомнила одно дежурство одну ночь. У меня было 8 родов. Җылы сүзләр, изге теләкләр 100 яшәр Марина Вакупова хөрмәтенә юлланды бүген. Автоклуб хезмәткәрләре үзләренең матур җырларын бүләк иттеләр. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Зәйлеләрнең гуманитар ярдәм әзерләүдә актив катнашуларын искә алып, Бердәм Россия сәяси партиясының Татарстан төбәк бүлеге сәркатибы Фәрит Мөхәммәтшиннан район башлыгы исеменә хат килде. Аның эчтәлеге булайрак. Хөрмәтле Разив Галиевич, Татарстан Республикасы башкарма власти органнары, төрле иҗтимагый оешмалар һәм хәрәкәтләр тарафыннан Донбасс Республикасы халкына Украинаның азат ителгән өлкәләренә гуманитар ярдәм оештыру дәвам итә.
Бердәм Россия сәяси партиясының Татарстан буенча төбәк бүлеге сезгә һәм Зәй районы халкына әлеге ярдәмне оештыруда зур активлык күрсәткәнегез өчен зур рәхмәт белдерәм. Зәйнең туган як тарихын өйрәнү музеенда тагын 2 бүлмә ачылган, аның берсендә күренекле зәйлеләр, икенчесендә авыл тормышын күрергә мөмкин. Бу хакта тулырак киләсе видео язмада. Туган якны өйрәнү музеенда якташыбыз танылган хирург Михаил Никифоровның эш кораллары, шәхси әйберләре, истәлекләре урын алган. Бөек Ватан сугышы елларында ул яралыларга 13 меңгә якын операция ясый. Танылган табиб йыртылган яраларны дәвалау методикасын камилләштерә. Имгәнүдән соң кул чугы эшчәнлеген яхшырту өчен махсус җайланма уйлап таба. Этот аппарат специально для разработки рук. Его сделал Никифоров Михаил Михайлович. Работает таким способом. Если ломает кисть, вставляется сюда рука, вешается определенный груз, и таким способом человек разрабатывает себе руку. Спортчы Олимпия чемпионы Федор Симашовның шәхси әйберләре дә якташлар күргәзмәсендә урын алган. Чаңгычының спорт киемнәре, кул сәгате зур уңышларга ирешүдә ярдәм иткән чаңгыларына кадәр бар. Туган як тарихын өйрәнү музеенда крестьян көнкүрешен яктыртучы күргәзмә бүлмәдә эшли. Элекке авыл тормышы, эш кораллары, кул эшләнмәләре, ашъяулык сөлгеләрне күрергә мөмкин. Ата-бабадан сакланып калган кул эшләре кораллары да урын алган. Шулай ук йонерләү, тукыс станоклары да тәкъдим ителгән. Мы все подняли с фондов, потому что много чего спрятано, и охота их выставить. Что-то сделали нам, вот печку изготовил Атласов Михаил Александрович, мужской такой комплект тоже он нам подарил. Рыболовная морда специально тоже сделал Зайцев Петр. Биредә һәр экспонатны кадерләп саклыйлар, күргәзмәгә килүчеләр кызыксынып һәр ядкәр белән танышалар, ди музей хезмәткәрләре. Адилә Бирханова, Зин Сипатов, Зәй хәбәрләре. Җомга чыгарылышы шуның белән тәмам. Тагын да күбрәк мәгълүмат белән сез Зәй яңалыклары сайтыннан таныша аласыз. Шулай ук район газеталарына язылу кампаниясе дәвам итә. Зәй яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, тизрәк Зәй фоклары һәм Новый Зәй басмаларына язылып калыгыз. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Ялларыгыз файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз.